Татарстанда Зүйе аша күперне төзекләндерә башладылар. 23 еллык салынган корылма нибары 2 полосалы. Ул хәзер мондагы машина ташканын кабул итеп өлгерә алмый. Тагын 4 елдан 2 якка 2шәр полосалы юл барлыкка киләчәк. Күпер 2024 елга кадәр магистраль инфраструктураны киңәйтү һәм яңарту планына кертелгән. Ул федераль бюджеттан финанслана. Эш башлануын Руслан Хөснетдинов күреп кайтты. Күпер салучылар субай кагарга әзерләнә. Искесе үзегез күреп торасыз. Артык киң түгел, монда нибары 2 полоса. Яңартырга җыенгаш Кырымның Кереш күперен салу тәҗрибәсен кулланырга булалар. Махсус җайланмалар шуннан кайтарыла. Әлегә биредә яңа күперне күз алдына китерү кыен, ләкин 4 елдан инде биредә 2 якка да машиналар хәрәкәт итәчәк һәм автомобильләрнең тизлеге күбрәк булыр дип көтелә. 7 чакрымлык күпердә 4 полоса булачак. Куркынычсызлык максатыннан кара-каршы юлны бүлеп, ике арада киртәләр куелачак. Бу күпердән движение бара Казанга, иске күпердән движение китә Мәскәүгә. Күпердән ерак урнашмаган Исаково белән Гаврилково авыллары эчендә яңалык ремонттан соң монда автобуслар өчен өр-яңа тукталышлар, җәяүлләргә җир өсте кичүләре барлыкка киләчәк. Там все время была аварийность. Дорога получается кривая. Юл бик кәкре, бормалы, шуңа күрә акрын тизлек белән хәрәкәт итәргә туры килә. Быел күпер салучылар 2 төзелеш терәген урнаштырачак. Андый терәкләр проект буенча 5 ай соңрак эшләр 2700 тонна авырлыктагы металл корылманы монтажлауга кирешәчәк. Основные работы на опорах. Хәзер без мәйданчыкларны, юлларны әзерлибез, анда хәзер 70%-ка башкарылган, тиздән төп конструкцияларны урнаштыруга керешәбез. Күпер 2023 елда ачылырга тиеш, бу эшкә 5 миллиард сум акча тотыла. Яшел Үзән районыннан Руслан Хөснетдинов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.